Исәннәрмесез, саулармысыз? Эфирдә мин Гөлназ Сәфәрова. Башлыйк. Шоу-без тапшыруының бу чыгарылышында Фирзәр Мортазин голланд тукымлы кәҗәләр үстерә. Җырчы Рамил Миндияр үзенең сәүдә эшләрен кем белән берлектә алып бара. Булат Нигъмәтуллин ни өчен улы Айданны айкидога йөртә башлаган? Җырчы Иркә хәзер кызын яшерми. Иркә нинди әни? Бу хакта уникаль сюжет. НТВ каналында «Женский взгляд» тапшыруын алып баручы Оксана Пушкина Бөгелмә егетенә кияүгә чыккан. Татар җыры якынлаша. Алтын бар сыннарын төрле яклап тикшери. Бер генә минутка барсын да онытта дип җырлаучы автор башкаручы Фирзәр Мортазинның бу аякларында яшәвен сез инде беләсез. Әмма хәзер без сезгә бер кая ишетелмәгән яңалыкны ирештерербез. Фирзәр абый хәзерге вакытта үз йортында, дөресрәге хуҗалыгында кәҗәләр үрчетә башлаган. Һәм гади генә кәҗәләр түгел, ә голланд тукымына караучылар. Гади кәҗәдән менә анысы нәрсә белән аерыла соравына Фирзәр абый булайрак дип җавап бирә. Беренчедән, бу кәҗәләрнең ияк асларында сакал урынында төкләр икән. Ә икенчедән, иң мөһим момент, мондый кәҗәләр сөтне 2 тапкырга күбрәк бирәләр һәм сөтләре күпкә файдалырак икән. Бер елга әлеге кәҗә 900 литрга якын сөт бирергә сәләтле ди. Жүнсез сыер кадәр дип шаярып көлә Фирзәр абый үзе. Менә шулай Фирзәр абый натураль продукт яклар. Кемне, әмнә җырчы Рамил Миндиярны үз кибетен ачып, үзе шунда сату эшләре алып барыр дип кем уйлаган? Гомерләре буе бер эш белән шөгыльләнүчеләрне аңламыйм. Бу бит кызыксыз дип сөйли җырчы үзе. Әмнә яңа бизнесына килгәндә җырчы бу эше белән Кыргызстанга баргач танышып кайткан. Сыйфатлы һәм натураль тукымалардан гына тегелгән киемнәр җырчыда зур кызыксыну уяткан. Өстәвенә, җырчының икенче хатыны Бурул ханым да тумышы белән шул яклардан һәм җиңел промышленность өлкәсендә белгеч булып санала икән. Нәкъ менә тормыш иптәше Бурул ханым Рамил әфәндегә әлеге эш белән шөгыльләнеп карарга тәкъдим иткәндер. Менә шулай дуслар. Әгәр дә сез кайда булса барганда Бурул һәм Рамил Миндиярлар кибете дигән язуны күрсәгез, кирми калмагыз. Җырчы Булат Нигъмәтуллин улы Айданны хоккей түгәрәгеннән алып, айкидога, саф татар телендә әйткәндә, көнчыгыш көрәшенә йөртә башлаган. Күпләр моның сәбәбен үзләре үк аңлатырга тырыша. Имештер, төнлә концерттан кайтып килгәндә Нигъмәтуллинга шпана һөҗүм иткән. Булатның каш өстендәге шрамы да шуннан калгандыр әле дип шылдашалар. Имеш, шушы хәлдән соң Булат үзенең улы Айданны инде әлеге көрәш төренә бирергә булганда. Ә чынлыкта исә сәбәп гади. Айдан йөри торган хоккей түгәрәге аларның өйләреннән ерак урнашкан икән. Менә шуңа күрә дә Нигъмәтуллин улының хоккей карьерасына нокта куйган. Ә көнчыгыш көрәшенә килгәндә, белүебезчә, әлеге спорт төре белән Илшат Валиев һәм Владимир Путин шөгыльләнә. НТВ каналында «Женский взгляд» тапшыруын алып баручы Оксана Пушкина күптән түгел генә кияүгә чыккан. Туйлар.ру сайтына ышансак, аның егете Бөгелмә якларыннан икән. Бу хәбәрне ул үзенең микроблогында язып салган. Тик әлегә яшь пар туй үткәрү хакында уйламый икән. Шунысын да билгеләп үтик. Оксана белән танышканда Алексей исемле әлеге ир өйләнгән булган. Тик менә гаилә кризисын җиңә алмау сәбәпле аңа хатыны белән аерылырга туры килгән. Әмма дистәләгән язмышларны үз тапшыру аша үткәргән Пушкина мондый ялгышлыкны кабатламаган һәм әлеге ирне үзенә караткан. Шуңа күрә, гүзәл затлар, чибәр генә түгел, акыллы да була белегез. Шоу-бизнес яңалыкларын дәвам итеп, Нурзәдә үзенең тугры юлдашын сата. 86 мең километр йөргән автомобилен ул яратып Гөлкәем дип атап йөртә икән. Юш асфальт өстендәге һәм бик яхшы хәлдәге Hyundai Getz машинасында Нурзәдә бик яратып йөргән. Хәзер яхшырагын карыйсы килә. Алай да Гөлкәемне ярату көче һаман аера алмый безне. Хәзер 2 төрле маркага тукталдым. Тик әлегә алганым юк дип сөйли җырчы. Кем белә, бәлкем сезнең танышларыгыз арасында берәрсе Hyundai Getz машинасы сатып алырга телидер. Безнең ссылканы җибәрегез. Инде музыкаль афишага тукталыйк. Җыр яратучылар, 24 ноябрь датасын исегездә калдырыгыз. Әлеге көнне Unix концертлар залында зур татарча солянка концерты булачак. Башка солянкалардан аермалы буларак, биредә сез бары тик җыелма хитларны ишетә алачаксыз.
Сәхнәдә исә Зәйнәп Зөфәр, Айфара, Әлфинә Әзгамова, Илмира Нагыймова, Ленар Сәйфиев, Ландыш Нигъмәтҗанова, Илдар Әхмәтов, Ринат Рахматуллин һәм башкалар чыгыш ясаячак. Шулай ук сәхнәдә сез Барс Медиа инструменталь ансамблендә күрә алачаксыз. Димәк, 24 ноябрь Уникс концертлар залында очрашырбыз. Татар эстрадасының иң серле җырчысы Ирке 7 декабрь көнне Уникс концертлар залында үзенең беренче сольный концертын оештырачак. Бары тик бу концертта без чын Иркәнең нинди икәнлеген күрә алачакбыз дип ышандыра безне оештыручылар. Ә инде хәзергә килгәндә, әйдәгез, хәзер Иркәнең кызы Айсылу белән танышыйк. Уникаль кадрлар. Сәлем. Привет. Сәлем, Айсылу. Сәлем. Привет, Ирке. Привет. Менә ниһаять без Иркәнең машинасына кирип утырдык һәм хәзер инде барыбыз бергә концертка юл тота алабыз. Тәйя, киттек. Син ничектер машинаны кабызгач теге бисмиллаһир-рахманир-рахим дисең, мен инде шундый. Мен син кергәнче әйтеп куйдыммы? Әйтеп куйдым инде, әйме? Хәзер бисмиллаһир-рахманир-рахим. Без әкрен генә юлга кузгалык һәм без юлда барганда Иркәгә төрле сорауларыбызны бирербез дә. Ләкин Иркә сиңа сорау биргәнче башта менә бу кыз белән танышып үтик әле. Синең исемең? Исемем Айсылу. Мин Айсылу дип әйттем дә бугай инде кергәнче, чөнки мин Айсылуны күптән беләм. Айсылу, син безнең Иркәнең кызы, әйме? Айсылу, Иркә, әниең, ул нинди сөйләле безгә? Әни ул бик матур, бик сөйкемле. Моны Иркәгә өйрәтеп куйдымы, юкмы? Кызым, мин бик матур, мин бик сөйкемле. Юк, әйтмәдем. Сабыр һәм бик добрый. Әйбәт, әйме? Җырларга ничек яратасың? Яратмыйсың. Биергә яратасың? Яратам. Молодец. Тагын нинди фәннәрне яратып укыйсың? Инглиз телен яратам, татар телен яратам, математиканы яратам. Әниең синең белән эшләре хәзерлиме? Кызышынча әти хәзерлек. Әти хәзерлек. Акыры Айсылу, син моңарчы әбиең белән авылда тордың, әйме? Беренче сыйныфка укырга кергәнче. Хәзер Казанда, кая яхшырак? Әйт әле безгә дөресен менә. Шип-шин дөресен, кая яхшырак? Авылда инде минем этем бар, псиләрем бар. Авылда әби бабайларым бар. Һәм Казанда мин укыйм, әни белән әтием бар. Авылда рәхәтрәк инде. Рәхәтрәк инде, авылда бөтен кешегә дә рәхәт. Шулай авылга еш кайтасыңмы, Иркә? Авылга еш кайтырга тырышабыз, но концертлар күп булганда инде бик еш кайтып булмый. Әгәр без бик теге сагынышып итеп тормыйбыз, хәзер әни, хәзер әти килеп җитәргә может кайчан теге монда гына. Монда килеп торалар, инде. Ерак түгел, әлбәттә, Аксубай Казан арасында. Атна сайын күрешеп торабыз, атна сайын. Концертларга син баланы үзең белән алып барасыңмы? Якын тирәләргә алып барам, Айсылны бергә барабыз. Аның белән күңелле, миңа булыша да, костюмнарым белән шунда. Әле генә машинадагы костюмнарга кергән булышты. Булыша, миңа булай теге морально да булыша ничектер, әни. Әйдә дип, синең була, молодец дип. Айсылу, син үзең генә дә өйдә каласыңдыр инде, куркыныч түгел, 10 яшь. Өйдә үзең генә калгач нәрсә эшлисең, Айсылу? Посудалар юам, идәннәр юам, иләр җыям, аннары Иркә теге киткәндә кушып калдыра тәг. Өйләр җыелган булсын, кирләр үтекләнгән булсын. 12 тулган шигә кайтып җитми барысы. Юк, алай юк түгел инде, но кыз бала бөтен эшкә өйрәнеп үзергә тиеш минемчә. Минем әни
ипи салырга да, сыйыр савырга да бүтүн нерсени үйрөттү. Вакытында 5-нче класста мен иттен да кичте сыйыр савайдым. Ипи салырга берет. Абдрук ти жерши буламды бересиң менә, абдрук менә яратырсың да берәр егетне, авылга кияүгә чыгырсың. Миңа стыдны булып бит дип шулай итеп мине бүтән эшкә өйрәтте. Мин дә на всякий случай айсылуына инде өйрәтәм, бүтән эшкә өйрәтергә тырышам. Я әгәр дә иркә менә шу бала темасын дәвам итсәк, име? Әйтә хәзер бик күп кешеләрнең сорауына җавап биргән. Менә имеш-мимешләр йөри, иркә кияүгә чыкты. Ансы имеш-мимеш түгел инде, дөрес информация, дөрес мәгълүмат. Иркә кияүгә чыкты һәм ул курсаклы бугай, ул бала көтә бугай дигән шундый имеш-мимешләр ишетергә туры килә. Син хәзер безгә менә бу имеш-мимешләргә комментарий бирәле. Бу имеш-мимеш инде хәзер бер ярты ел элек чыккан иде. Ярты елдан артыграк. Бу вакытта бит мин хәзер 7 айлык кырсагым булырга тиеш. Шулай бит инде ул вакытта чыккан вакытта әле 1 ай булса да. Әлеге теге концертлар бик күп теге мен әзгенә нитеп киттем инде теге вес җыя башладым дип әйтсәм дә була инде киегә чыккач. Просто тулланып китте. Тулланып киттем. Хатын-кыз теге яшь тә бара бит инде хәзер. Аннан соң ничектер үземнең тормышымда менә тынычлык таптым димме соң. Ничектер тынычландым һәм ничектер менә шуннан соң мин әзгенә теге вес җыя башладым. 8 килоны җыеп алдым. Аннан соң ирем дә минем бик ябык кешеләрне, ябык хатын-кызларны бик яратмый. Хатын-кызның Татар җире булырга тиеш. Хатын-кызның тулып торырга тиеш. Бит менә иремә минем хәзерге фигурам бик ошый. Минем өчен ул бик мөһим тормышта. Әле бәби алып кайтырга менә Ходай кайчан бирә, шунда алып кайтабыз менә. Ләкин барыбер дә кайчан да булса булыр дигән планнар бар. Алла бирсә, Ходай гына бирсен, була, бер генә түгел, берничә булыр, Алла бирсә, булачак. Әндер планка бармы анда? 3 тапканчы, яисә Ходай күпме бирә, шул хатны бирә дип. Юк, бер эш планда эш. Кимендә? Тагын, юк инде. Шуннан артыграк булмас. 4 минем дә 4 баласы, минем үземдә 4 балалы ана буласым килә. Концертларга килгәндә, ни өчен син нәкъ менә быел үзеңнең сольный концертыңны куярга булдың? Ни өчен узган ел булмады ул? Ни өчен анда киләсе елга түгел? Ни өчен нәкъ менә быел син өлгереп җиттем дип саныйсыңмы, яисә бүтән сәбәпләр бармы? Өлгереп җиттем дә дип саныйм. Аннан соң ничектер менә мин киегә чыккач, тынычлангач, минем теге киегә чыкканчы ничектер әзгенә арып та киткән идем менә бу гастрольләрдән, концертлардан. Ирем белән яши башлагач, ничектер икенче дыхание ачылды димме. Минем тагын да катырак иттереп эшлисе килә башлады. Монда кызым да илһам истәде димме? Илһам истәде дип әйтә алам. Кызым да булыша, ирем дә булышып тора. Иҗатымны яраталар. Шуңа күрә бер үзем генә булганда ничектер авыррак, курка төшә идем димме соң. Аннан соң мин дә өлгереп җиткәнмендер хәзер инде 8 ел мин эстрада иркә буларак. Минемчә инде миңа вакыт җиткәндер, бик күп кеше сорады инде иркә. Нишлисең инде? Инде бит 2 ел йырлап кына йөргән җырчылар да сольниклар ясап бирәләр. Инде хәл инде бу ясай инде бер сольник җырларым бит 100 җырым бар, 100дән артык җырым бар. Менә инде быел тәвәккәлләп, Аллага шөкер, уйладым сольник концерт ясарга. Шулай да халык кайсы җырны бигрәкләр дә яратып кабул итә? Әлбәттә, Карлыгач. Бу җыр бик популяр булды. Мин инде бу җырны 7 ел көткәнмендер. Дөрескә әйткәндә, җырларым, әйбәт җырларым күп булды. Күбесе моңсу булды бит инде, аның хит булса да. Карлыгачны мин бик озак көттем. Аллага шөкер, әйбәт кенә уңышлана килеп чыкты. Үзеңнең җырларыңны машинада үзең? Юк. Ялгыш кына радиодан булса да юк. Юк. Сразу алдырам, туктатыгыз дим, дусларым да, менә сине тыңлап биребез әле дип, теге куялар да элдән эшләп киттем, дим, туктагыз әле, кирәк түгел миңа, мин бу туйып беткән җырдан дип әйтергә куркам да инде, но көн сайын концерт, солянка, үземнең сольный концертлар, аны өйдә дә тыңлап, машинада тыңлап, дусларымда тыңлап бирсәм, булмый өчен дип әйттерә. Хәзер син диск тыгылган җирдә берәр диск бармы иде, тыңлап карыйбызмы? Бәлки бардыр, хәзер карыйм. Мин инде анда Иркәнең диске чыкты. Минем сольный концерт Гульназ. Мин инструменталь ансамбльгә эшлим. Мин хәзер җырларның сүзләрен Ой, китте дә бу җыр. Юк, әйтә барсын, телефон булып барсын. Кирәк түгел, ул мине нитә? Генә. Хәзер мин сүзләрен өйрәнергә тиеш бит җырларның 23 җыр. Аларны тыңлап биреп, менә сүзләрен өйрәнәм. Кай вакыт инде? Ну, еш түгел Гульназ. Айсылу, сиңа бу җыр ошыймы? Әнинең барлык җырларыннан кайсын күбрәк ошатасың? Кайсы күбрәк? Бөтенсе. Карлыгач сиңа кирәк?
Яттан беләсеңме? Юк, белмисең. Бездә шундый музыкаль пауза. Ирке, машинаны аннан соң менә нинди тизлек белән йөртергә яратасың? Машинаны йөртергә яратам. Гүлназ толы гәлә зинһар өчен. Вот теге машинаны йөртергә яратам. Трассаларда инде бер 140-150ләргә салып куям. Югары тизлек белән. Якыннары конвертлар килә башлагач инде. Менә шул штрафлар киләме? Штраф, менә мин Mazdaның сатканда 47 мең штраф түләдем. 47 мең? Кычкырып җылысларым килә дөресен әйткәндә. Бу 1 ел эчендә җыелган штрафлар. 2 ел эчендә җыелган. Мине теге гаиләр әйткән, син утыртып була бит дип. Ничә бирәсең син дип, ничә әлдә свобода дип әйткән вакытларда булды. Шулай итеп уйнап итеп, конечно, инде яуып куймадылар. Аннан соң Toyotага тоже бер 20 меңгә якын түләдем 1 ел эчендә. Җыела инде. Без бит кайтып кермәйбез юлдан. Кайвакыт бик тиз барырга кирәк. Штраф турында уйлыйсыңмы? Аннан соң ял дигәннән шушы концертлардан соң кайларда ял итәсең һәм менә җырламаган, булай ял итә торган иркәне кая күреп була? Әгәр инде берничә генә көн вакыт була икән, әлбәттә мин бөтен вниманиемне иремә, балама бирергә тырышам, иде тәмләйбләр пешереп, аларны җайлап майлап була итеп теге яхшы түгел бит инде хатын-кыз бит инде барыбер өйдә утырырга тиеш. Димәк, син пешерәсең? Пешерәм. Син бит инде беләсең, Гүлназ, минем пешерә белгәнемне. Мин беләм, син бүтәннәргә әйтә аласың. Пешерергә мин яратам. Минем ирем дә пешерергә бик ярата. Айсыл син? Айсылда һәр бәрәңгеләр эрешеп, бер тапкыр безне менә шулай Сізелі қойтмейсің, менен нишләп шулай иттереп сырый екен. Менен карап тұрып, буламыклар ясап, безне шулай иттереп көтеп торган инде салатлар ясап, безгә ужин ясап көтеп торган. Менә шулай кызым да уже үзе пешереп, безнең газ түгел, электрический плита. Иркә, менә әйт әле, ничә еллар дәвамында массакүләм мәгълүмат чаралары, Иркәнең кызы бармы, юкмы дигән теманы тарттылар, суздылар. Аннан соң кеше арасында да шундый сүзләр йөрде. Иркәнең кызы бар, син аннан соң беренче тапкыр юк дип тә әйткәләдең. Ни өчен син Айсылу, минем Айсылу исемле кызым бар дип инде күптән әйтеп ташламадың? Моның бу сернең бу дип әйтик, бала булуны ни өчен сер итеп сакладың? Беренчедән бала кичкенә иде. Үзенең янында түгел, минем бит инде бала 4 ел, әни ятим. Yanında oturdu. Onlara ming rəhmətini әйтәм. Гомеремнең ахырына калып менәргә тиешле. Алар миңа тормышымның иң авыр вакытында булыштылар. Баламны карадылар. Әлбәттә инде уланда булса, мин барыбер атна сайын кайтып йөридем. Бала кичкенә иде. Аннан соң бит инде Гөлназ сүзен беләсең. Мин шоу-бизнеска килеп кергәндә җырчы булып, шундыйрак җырчы идем теге. Кендекләрне күрсәтеп бирә торган. Әле баланың психикасын бозылмасын өчен теге тикшермәсеннәр өчен, эзләмәсеннәр өчен менә аны бик күрсәтәсе килмәде. Үзенә яшереп торасым килде. Вакыты җиткәч, мин әйтәм, менә үзенә аңлый башлагач, күрсәтә башлыйм дип аны белдем мин. Инде бүгенге көндә Айсылуга 10 яшь, кайсы бер 20-15 яшьлек кешеләрдән дә умныйрак сүзләр әйтеп куя. Айсылу барысын да аңлый. Минем эшемне дә, минем үткән тормышымны да, образларымны да, костюмнарымны да, үзем тотышымны да аңлый. Шуңа күрә менә хәзер инде рәхәтләнеп күрсәтергә булдым. Концертта Айсылу сәхнәгә чыгачак дигән сүз дөресме, Айсылу? Әйе. Менә инде бөтенсен әйтеп таттым, кызым. Бу шундый без кичкенә генә стриттер әйтеп ташлый без аны, әйме? Ләкин бит әле ялгышмасам синең концертында тагын синдер бер шундый сюрприз әзерләп ятасың, әйме? Әйе, инде сюрпризны контактта да, тегенде группаларда язалар. Ну, серне әйтсәң сюрприздан нинди сюрприз була инде ул? Әлбәттә булачак. Тагын бер сюрприз көтәчәк димәк тамашачыны. Әйе. Инде 22 декабрь Татар җыры ел вакыйгасы якынлаша. Син үзеңне пирамида сәхнәсендә күрәсең. Синең анда катнашу мәсәлән һәм синең шансларың. Барысында инде халык решает шулай. Әлбәттә һәр елны без моңа тырышып әзерләнәбез. Май айларында инде бу кемгә без әзерләнә башлыйбыз. Алабызмы, юкмы, буламы, юкмы? Гәшәң турда уйлап, мин үземчә инде тырышам, теге җырны клип төшерергә тырышабыз. Булай күрсәтәбез, үзебезне тегеләй күрсәтәбез, менә халык безне күреп алсын дип, яратсын алтын барысы бирсеннәр инде дип. Инде ничә ел, 8 ел менә
Шулның белән янып яшим инде. Аллага шөкер, бүгенге көндә минем 5 алтын барсым бар. Шуның янында тагын бер булса, әлбәттә инде. Һәм ел сайын шушындый теләгем, тагын берәү өстәлсә, тагын берәү өстәлсә иде дип. Аларны карыйм мин, алар минем теге спальнигаларны кертеп куйдым, 4-сен былай торып, 4-сен Иң кадерле, иң шундый җылы урында. Көн сайын аның турында уйлыйм дисәм дә була. Әмма татар җырында катнашу сиңа нәрсә бирә? Бик зур әйбер ул елның битендә иң зур вакыйгасы. Бу битендә бөтен татар эстрадасына теге йомгаклау һәм теге күрсәтүчеләр арасына кирип, анда 20 кеше була, 18 ел сайын 20 була бугай, син беләсең дип. 20дән артык булырга мөмкин. Безнең бит җырчылар бик күп, алар бит инде теге анда Павлату кертәләр дигән әйбер юк. Шулай бит. Барыбер халык сайлы, барыбер халык сайлы, барыбер хит-парадларда теге нитәләр бит инде хит-парадларда сайлау бара. Минем өчен татар җыры бик зур әйбер. Тагын инде яңа музыкаль композициялар яздыру өстендә эшлисең. Менә хәзер Зифа Нагаевның бер җырын биргәннәр, аның эшлемалары тоже әйбәт кенә җыр килеп чыгырга тиеш. Аннан соң бер кеше белән дуэт эшләп маташам. Аны инде минем сольный концертымда күрәчәк халык, концертымда әйтмим. Кем белә икәнлеген. Тагын бер сюрприз дигән сүз. Монда гомумән бик зур рәхмәт. Бүген без җырчы Иркә белән аның концертына бардык. Инде без килеп җиттек. Хәзер монда безнең ничә ярты сәгатьтәнме концерт башлана? Ярты сәгатьтә концерт башлана. Шуңа күрә әйдәгез без аны тоткарламыйк. Тагын бер тапкыр кызы, Иркәнең кызы Айсылу, син камерага кул булып аласың. Син хәзер бөтен кеше карый. Син хәзер безнең йолдызга өрелдек. Һәм Иркә иде әлбәттә. Һәм син белән мин Гөлә Сәфәрова идем. Мин Иркәнең машинасына хәзер чыгып китәм. Инде без сине сәхнәдә карарбыз хәзер. Рәхмәт Гөлназ. Көтеп калам сезне барыгызны концертка.
Дуслар, башка каналга күчә күрмәгез. Тиздән без барысында дәвам итәрбез. Әлегә реклама. Декабрь белән бергә ел вакыйгасы татар җырында якынлаша. Әйдәгез, хәзер барыбыз бергә алтын барсыннарын төрле яклап тикшерик. Татар җыры премияләрен тапшыру тантанасы юкка гына церемония дип аталмый һәм юкка гына без аны тантана сүзе белән атап йөртмибез. Ни өчен дигәндә, без җиңүчеләргә, ягъни
иң исеменә лайык булган артистларга шушы алтын бар сыннары тапшырыла. Алар әлбәттә алтыннан, бу хакта безнең бик күп тапкырлар сөйләгәнебез булды. Күзләре бриллиант, үзләре алтын, кыйммәтле металл, һәрберсе бик кыйммәт тора дип. Ләкин без бүген бәясе турында түгел, без аларның елдан-ел ничек үзгәрә баруларын карап китик әле. Хәтерләсәгез, Беренче барслар аларны шундый брош рәвешендә иде, шулай ук бриллианты да бар. Бриллианты хәзергесе белән чагыштырганда шактый зур дип әйтер идем мин. Һәм аларны менә җырчылар горур рәвештә түшләренә, ягъни күлмәк кәчтем чалбарларына тагып йөри алалар иде. Әйдәгез карап китик әле менә әлеге брош. Броштан соң исә малахит пьедесталда утырган алтын барс барлыкка килде. Менә без аны хәзер карап китә алабыз. Нимчә моны тапшыру ничектер уңайсызрак булгандыр дип уйлыйм, чөнки кулда тотуы бик авыр, чөнки ул авыр һәм сынарга мөмкин. Аннан соң исә барсларны шушындый үтә күренмәле пьедесталга утырта башладылар. Ул кечерәк, ул җиңелрәк, әмма ләкин һаман да шул алтыннан. Ләкин баштарак алтын барсларның күзләре бриллиантсыз иде. Без аны күрә алабыз. Тора бара. Ул менә шушындый рәвешкә кереп, зурлыгы берничектә үзгәрмәгән, ләкин барсның күзләре бриллиантка әйләнгән. Ике күзе дә ике бриллиант күрәбез. Соңрак алтын барслар шактый зурайдылар һәм авырлаштылар. Бер кул белән күтәрү авыр җәмәгать, беләсез, нәрсә кул төшеп китә аска таба. Бик нык авыр. Бриллианты да бар. Барсларның хәтта размеры да үзгәргән, ул күпкә зуррак. Менә бит, зур җиңүчегә авыр алтын барс. Быел исә алтын барслар нинди булыр дип фаразлап утырмыйм. Ни өчен дигәндә, беренче тапкыр без әлеге алтын барсны бүген эфирда күрсәтә алачакбыз. Менә ул тартма һәм беренче булып аны нәкъ менә без ачабыз. Нинди икәнлеген мин әле үзем дә белмим. Әйдәгез дуслар, бергәләп карыйк. Алмаз Холдинг ювелир компаниясе эшләп биргән. Хәзер ачабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Монда пакет içinde пакет. Шундый ук авырлыкта. Татар җыры 2012 дип язылган. Барсны күрәбез без, шулай ук күзләре бриллианттан. Менә ул безнең быелгы алтын барсыбыз. Һәм шушы сын өчен бик күп җырчылар көрәш алып барачак. Инде әлеге сыннар кемгә эләгәсен? Без әлбәттә 22 декабрь көнне Пирамида сәхнәсендә күрә алачакбыз.
Шуның белән шул, мин Гөлә Сәфәрова сезнең белән сау булашам. Ниндидер өстәмә фикерләрегез һәм сорауларыгыз булса, языгыз. tmtv.online.ru сайтына яисә ВКонтакте сайтындагы төркемебезгә рәхим итегез. Исән сау булыгыз.